Гөлшат Раисовна, менә иң элек сүзне шулай башлыйк әле. Хәзерге заманда татар теле нинди үзгәрешләр кичерде дип әйтергә була. Менә рус теленең йогынтысы никадәр дәрәҗәдә көчле. Шулай ук әйтелештә те дип менә сөйләшә башладылар хәзерге яңа буын. Менә нинди күзәтүләр бар? Тел ул шундый, ул тере организм. Шуның өчен тел яши, үсә, бик кызганыч үләргә дә мөмкин, юкка чыгарга мөмкин. Шунлыктан телдә нидер үзгәрешләр бар, ул табигый күренеш дип әйтергә кирәк. Мисал өчен, без әгәр дә татар телен алсак, татар теле әлбәттә бүгенге көндә зур үзгәрешләр кичерә. Чөнки аның сәбәпләре бар. Ул инде телгә бәйсез сәбәпләр булырга мөмкин, телгә бәйле сәбәпләр булырга мөмкин. Беренчедән, җәмгыятьтәге үзгәрешләр, безнең психологиядә булган үзгәрешләр ул турыдан-туры телебездә чагылыш таба. Бүгенге татар теле чыннан да шактый үзгәреш кичерә дип әйттем. Аның сәбәпләре төрле. Беренче чиратта без инде психологик сәбәп дип әйтергә мөмкин, яшәеш даирәсе дип әйтергә мөмкин, нидер мәдәни яисә иҗтимагый сәбәпләр булырга мөмкин. Бүген мин татар теленең үзгәреше турында әйткәндә кызганыч, бик кызганыч бер момент бар. Хәзер телебез сон ягыннан гына түгел, сыйфат ягыннан үзгәрә. Менә үзгәреш ул һәрвакыт я сыйфат ягыннан, я сон ягыннан. Сон ягыннан үзгәреш ул инде табигый бара торган әйбер, әмма телдә сыйфат ягыннан үзгәреш ул әкрен бара торган процесс. Инде ул телебезгә килеп керә икән, ул инде теленең чынында сыйфатына тәэсир итә. Бүген телебезгә зур йогынты ясаган факторларның берсе инде моны бөтен җирдә әйтәләр, сөйлиләр, сәбәп итеп китерәләр. Ул да булса безнең билингваль яисә полилингваль күп телле, нигездә ул ике телле безнең очракта актив ике телле даирә дибез. Менә бу ике телнең янәшә яшәве ул гомумән карасак билингваль даирә безнең өчен, татарлар өчен ул яңалык түгел. Мисал өчен 20-нче гасырның башына гына булса да игътибар итсәк, ул чорда чыккан язмалар, журналлар, газеталар, аларда менә бу рус теленең йогынтысын шактый күрергә мөмкин. Ул реклама текстлары булмасын, нидер белдерү текстларында игътибар белән карасагыз, менә анда чыннан да рус һәм татар сүзләренең бергә килүен, катнашуын, хәтта сүз тизмәнең бер элементы татарча, берсе русча булуын күрергә мөмкин. Ягъни бу бүген генә туган үзенчәлек түгел. Әмма шуңа карамастан бүген без актив ике телле. Рус һәм татар телләрен яхшы беләбез. Әгәр дә 20-нче гасырга белән чагыштырсак, мәсәлән, анда барыбер бер телнең доминант өстенлеге ул күренә. Ягъни авыл җирлегендә булса, татар мәктәбендә укыса, ул кешенең күбрәк бер теле өстенлек алса, бүген менә бу ике телнең дә бер дәрәҗәдә диярлек булу, нигездә бер дәрәҗәдә хәтта татар телләр турында сүз бара, мин әйтмим, рус телле татарлар турында. Һәм менә бу очракта әлбәттә телдә сыйфат ягыннан үзгәреш. Менә сез әйткән, мине куркыткан нәрсәләр шактый. Менә сез әйткәннәренә генә тукталып үтәм, сыйфат ягыннан дигәндә, татарларда моңарча хас булмаган авазлар очрый башлады. Әлбәттә алар диалектта бар. Сез әйткән теда алар диалектта кулланыла торган авазлар, ләкин олар диалект кысасыннан чыкмадылар. Әмма бүген менә шундый тенденция күзәтелә. Без үзебез Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният ара багланышлар институты татар теле белеме кафедрасы кысасында, шушы кафедрада эшләүче галимнәр бүген соңгы берничә ел без комплекслы рәвештә татар сөйләм телен өйрәнәбез. Һәм безнең инде шактый база тупланган, ул спонтан сөйләм, әзерлексез сөйләм, ягъни татар кешесенең табигый рәвештә сөйләмен туплаган язмалар һәм анализлар моның буенча безнең шактый мәкаләләр, хезмәтләр чыгып тора, монографик хезмәтләр чыкты. Шундыктан бу инде безнең кулга тотып эшләгән материал нигезендә әйтәм. Менә бу ят авазлар дип әйтәм, диалект кысасында булса да, бүген алар диалект кысасыннан чыкты. Ягъни алар киң массага таралды һәм аларның сөйләмендә кулланыла. Буның сәбәпләре төрле. Галимнәр әйтә инде ике теллек шартларында безнең бит татар телен менә бу 90-нчы еллардан соң татар телен
киң кулланышта өйрәтә башлаган чорларда рус балалары авазларын дөрес әйтми, орфоэпик норма сакланмау сәбәпле менә мондый үзенчәлек килеп керде дип әйтәбез. Ләкин мине куркытканы һәм гаҗәпләндергәне башка мәсьәлә. Әйе, яшь буын телендә ул бар. Ул электә бар иде, хәзер дә бар, бигрәк тә шәһәрдә туып үскән татар балаларының телендә. Әмма бу күренеш күзгә ташлана, менә әйткәнемчә, безнең язмалар, безнең материал күрсәткәнчә, теге яисә бу төбәктә әлеге төр авазлар очрамаган төбәкләр бар. Менә шушы төбәкләрдә урта яшьтәге кешеләрнең телендә бу ят авазлар күренә башлады. Бу инде тенденция. Ягъни бу диалект кысасыннан да, я булмаса инде даирә кысасыннан да чыкка, һәм урта буын, принципта урта буын ул инде татар теленең әле нормасын саклаган, чөнки яшьләр теле үзе бер тема сөйләшә торган. Менә шуңа карамастан алар телендә күзәтергә мөмкин. Инде икенче теге барыбызга да билгеле авазын, мәсәлән, мине абсолют сүз башы булмасын, яисә беренче җиктә булмасын, ачык итеп әйтү тенденциясе ул инде шактый киң таралган, инде кызганычка каршы киң таралган һәм күзәтелә торган момент иде, ансын артык тукталып тормыйм. Әмма менә бу тагын берничә аваз менә шундый ул күңелгә тия торган момент. Менә шулай ук рус теле дип әйтеп киттек. Рус теленең менә теленең структурасына үтеп күрү очракларына да тукталып китсәк иде, бездә бит сөйләмдә шулай ук калькалар хәзер бик күбәйде, ешайды. Шул ук туган көнең белән дип без менә инде аны нормага кертеп барабыз дип әйтеп була микән? Туган көнең белән көне буе хисап яисә отчет өстендә эшләү, ул бәйлекләр, бәйлек сүзләр үзе бер тарих, әлбәттә, аның буенча безнең галимнәре, безнең дә хезмәтләре бар. Бу менә бу алдагы сезнең башлаган сорауның дәвамыдыр инде. Ул чыннан да менә сез әйткән рус теленең тәэсире, структурага тәэсир, телебезнең структурасына рус теленең тәэсире бармы, юкмы дигән сорауга җавап эзләп карасак, чыннан да бүген менә шу сыйфат ягыннан үзгәрешнең тагы бер аспекты дип әйтергә кирәк. Бер яссылыгы ул аның. Чыннан да тагын менә беләсезме, телнең сан ягыннан үзгәреше ул миңа калса артык теге куркыныч түгел. Анда әлбәттә ул табигый агышка, телнең аһәңлегенә зыян ясарга мөмкин. Әмма сыйфат үзгәрсә, тел үзгәрә дигән момент бар. Шунлыктан менә бу структура, ул бит безнең грамматик структураны алыйк, фонетик структура, башкасы да ул даими тора торган лексика, ул динамик. Ул үзгәрә, сан ягыннан үзгәрә, инде мәгънә ягыннан үзгәрә. Әмма структурага зыян килсә, ул инде телнең үзгәреше турында шактый уйланырга урын калдыра. Структурага бүген иң киң таралган үзенчәлек ул җөмләдә сүзләр тәртибе үзгәрүсе. Игътибар итегез. Мин монда сөйләм теле әйтмим, әлбәттә, бу безнең матур әдәбият булмасын, вакытлы матбугат булмасын, әдәби сөйләм яңгырарга тиешле аудиторияләрдә булмасын, бу төр үзенчәлек кызганыч күзгә ташлана. Сөйләм телендә инде ул элеклектән килгән үзенчәлек менә һәм ул бүген активлашты, шулай ук активлашты. Һәм без җөмләне күп очракта рус теленнән тәрҗемә вариантында ясыйбыз да, шушы тәрҗемә телнең структурасына зыян китерә. Аннан соң бу инде җөмлә калыбына бәйлерәк форматны әйтеп карагыз. Телебездә чыннан да менә мондый тәрҗемәләр, калькалар, алар бит сөйләм теле генә түгел, сөйләм телендә татар телен бик белеп бетермәгән кешеләр нигездә тәрҗемә итеп сөйли, шундыктан җөмлә үзгәрә, структура үзгәрә дибез инде. Кызганыч бу бит безнең вакытлы матбугатта да күзгә ташлана. Шушы тәрҗемә нигезендә җөмләнең калыбын татарчадан читләштереп, русныкын турыдан-туры тәрҗемә итеп. Гәрчә мәгънәне тәрҗемә итеп, калыбны үзе безнең табигый асыл калыбыбызны саклау мөмкинлеге әлбәттә бар. Һәм менә монда киләчәктә, менә мондай катнаш сөйләм дип әйтгәндә, ул нәрсәгә китерер сезнеңчә? Ул куркынычмы, күпмедер вакыттан сөйләм нинди булыр дип фараз бәлки әйтеп буладыр. Катнаш сөйләм телгә зыян китерә. Без аны беләбез. Ул бер кайда китеп булмый, тел үзгәрә. Андый телнең юкка чыгуның беренче этабы бар. Тел кинәт кенә юкка чыга алмый. Ул әнә шул башкалар арасында эрү, алар арасында югалу, катнаш сөйләм ул принципта шушы эрүгә таба алып бара торган адымнарның берсе.
Шуның өчен фаразлау, минем эшем фаразлау түгел, әмма булган материаллар нигезендә карасаң, безгә бик каты телебезнең сафлыгы өчен уйланырга вакыт кына түгел, вакытыбыз үтеп бара. Бу катнаш сөйләм, кызганыч, бигрәк тә әгәр дә без ул гади сөйләм теле булмасын, я бигрәк тә аудиторияләрдә, рәсми аудиторияләрдә белән дә катнаш сөйләм. Бигрәк тә татар теленең нормасы, аның камиллеген күрсәтә торган аудиторияләр. Мин әйтәм, радио, телевидение бит карагыз, элегрәк ул шул форматта яшәде. Мәсәлән, 20нче гасырларда дикторлар сөйләме ул иң камил, норматив сөйләм, сәхнә сөйләмен карагыз. Ул бит үрнәк иде, ул шунда ителгән. Яисә ташка язылган дибез, без газета, журналга язылган вариант ул дөрес буларак, әмма ул һичшиксез дөрес буларак кабул ителә иде. Бу кызганыч, алай дип әйтеп булмый. Шуңа хәтта менә мондый иркенлек дип әйтәм инде мин, катнаш сөйләмне миннән бар иркенлек. Иркенлек бик кызганыч, ул безнең менә мондый рәсми яисә норма булырга тиешле аудиторияларга да үтеп керүе бик куркыныч. Менә алай булгач, менә телнең чисталыгын саклап калып булырмы соң? Ул мөмкин хәлме гомумән? Телнең чисталыгын бүгенге шартларда саклап калу мөмкинме дип андый риторик сорау тырышырга кирәк. Ул бит һәрбер кешенең үзеннән башлана. Мәсәлән, безнең үзебездә башлана бит. Әгәр дә рәсми газета, журнал икән, алардан башлана. Һәм бу чиракта менә телнең сафлыгын ниндер норматив белән яисә өстен төшереп кенә саклап бетереп булмый. Бүгенге заманда кызганыч шундый ситуация. Бүген һәр кеше, татар телендә сөйләшүче кеше, үзенә игътибар итәргә кирәк. Ягъни монда комплекслы якын килгәндә генә без телебезнең сафлыгы һәм телебезнең гомумән яшәеше турында сөйли алабыз һәм аның киләчәген булдыра алабыз. Аның киләчәген булдыру бер яклы гына күренеш була алмый. Ул шушы телдә сөйләшүче һәрбер кешенең бурычы һәм шушы телне пропагандалау, аны саклау өлкәсендә эшләүчеләрнең дә бурычы. Һәм менә тагын бер мәсьәләгә игътибар итәсе килгән иде, инфинитивтагы рус глаголы һәм татарның итә сүзеннән төзелгән конструкция. Ул күпмедер вакыттан соң әдәби телгә кереп китәр дип уйлыйсызмы? Ул әдәби телгә кергән дип әйтергә кирәк. Татар телендә бит аналитик фигыльләр ясалу, я булмаса тезмә фигыльләр ясалу, ул инде киң таралыш тапкан. Бездәге телебездәге ике сүздән торган фигыльләрне күп куллануын беләбез. Итүгә килгәндә ул чыннан телдә бик актив кулланыла торган фигыль, ул ярдәмче фигыль буларак та, мустақил буларак та бик актив кулланыла. Карагыз, телебездә җәлеп итү, рәхим итү, тәэмин итү, тәэсир итү, дәвам итү, һәм башкалар, алар бик күп. Ягъни монда гариф фарсы алымнары белән дә бара ул, үзебезнең сүзләр белән дә. Бүген бронировать итү, заправить итү, распечатывать итү, әле ансаның мин сүзлектәге вариантларын әйттем. Бронировать итү сүзлектә бар. Менә хәзер ягъни бу вариантлар сүзлектә кергән. Броньлау, бронь ясау, бронировать итү. Ягъни бу инде әдәби норма буларак кирип киткән вариантлар. Шундыктан сез әйткән распечатывать итү вариантлары, алар мешать итү, сөйләм телендәге үрнәкләр, булар әлбәттә кулланыла. Мин үзем мондый вариантка каршы, чөнки бронь ясау бар. Шунлыктан рус телендә кулланыла торган калыплар белән андый грамматик формалар мин телгә кирип китүен һәм гомумән сүзлекләрдә теркәлүен, беләм, сезгә китергән мисалларның берничәсе алар сүзлектә теркәлгән. Мин алар яклы түгел, чөнки менә бу бит телнең сафлыгына бәйле, шулай ук. Әгәр дә без бронь ясау бар икән, ничек бик матур сүз. Бронь ясау, бронировать итү нәрсәгә? Броньлау, ярый, броньлау бераз авыррак, ләкин бронь ясау саф үзебезчә дип әйтик, әлбәттә алынма бронь сүз. Шунлыктан мондый вариантларның әдәби нормага кергәннәре бар. Алар гарәп башланмалары белән дә, рус сүзләре белән дә хәзер бар. Ләкин бу чиракта да без мөмкин булган вариант бар икән татар телендә, без шушы вариантны пропагандалау өстендә эшләргә тиеш. Менә өстендә эшләү дигәндә дә пропагандалау юнәлешендә эш алып барырга тиеш. Менә ул телнең сафлыгын ничек килеп.
Әтеге сукырларча алдык та куйдык, бу кулланыла бит. Әйе, сез әйткән вариантта распаковать итү, распечатывать итү, заправить итү, алар телдә кулланыла. Булар сөйләм телендә кулланыла. Әгәр дә без ул бар дип аны хәзер норма буларак алсак, без әлбәттә телнең сафлыгы, аның табигыйлыгы, аһәңлеге турында сөйләшү урынсыз булыр иде дип уйлыйм. Һәм менә сез әйтеп үттегез, татар телендә рус, Европа, шулай ук гарәп, фарсы алынмалары да бихисап. Менә алар инде нигездә 20нче гасырда кирип калган бит инде безгә аеруча гарәп, фарсы алынмалары. Һәм рус, Европадан менә сүзләр өстәлү әле дә дәвам итә. Һәм ничек уйлыйсыз, ни өчен алар алма булып керә, алмашкан яңа татар сүзе уйлап чыгарылмый? Ни өчен менә шулайрак булып чыга? Бу бездән тора торган күренеш. Әгәр дә без, мәсәлән, рус сүзен күрдек тә, күбрәк мин әйтер идем, рус теленнән күбрәк Европа алынмалары керә. Бит әйткәнемчә, тел хәрәкәте шуның өчен ниндидер бер этапта гарәп фарсы алынмаларының тәэсире көчле булган. Соңрак без күрәбез 20нче гасырда рус, Европа алынмалары. Бүген глобальләшү шартларында теләсә кайсы телдә ул инде билгеле нәрсә, рус алынмалары дип әйтелгән чоракта Европа алынмалары күбрәк керә. Ул безгә генә түгел, ул күп телләрдә шушы хәл, рус теленең үзендә дә Европа алынмалары күп. Шул ук менә кәҗә, каза, кәҗә булып кирип киткән, бревно бүрәнә булып кирип киткән. Менә бит сүзләр алышу процессы ул элеклекте. Тел ул тел организм. Шуның өчен алыш-биреш алып бару тел өлкәсендә ул нормаль табигый күренеш. Ләкин әгәр дә без тагы бер кат әйтәм, теге яисә бу тел сүзләрне күпләп алай, бит ул лексикага бәйле. Телнең бар үзәге. Ул телнең үз сүзләре. Менә бу үзәк зыян күрә икән, алынмалар хисабына. Татар теле булай да үзенең табигыйлыгын, аһәңлеген, барлыгын саклый бит. Карагыз, күп телләргә менә мондай һәр яктан алынмалар күпләп кирү юк. Әлбәттә, аның мәсәлән гарәп фарсы алынмалар ул безнең менталитет белән, ул безнең рухыбыз белән, җаныбыз белән бәйле, ул безнең динебез белән бәйле. Ул шулай кергән. Һәм аның күбесе үзебезнеке буларак кабул ителә. Ләкин ул барыбер алынма, телнең аһәңлегенә зыян китерә торган берәмлекләр, алар арасында бар кирип китеп телебезгә урнашкан һәм аларның алынма икәнен гомумән күренми торган сүзләр. Ләкин шул ук вакытта без беләбез, кайберләре ят, ул әйтергә дә авыр, һаман бүгенге көнгә кадәр урнашып китмәгән авазын без сезнең белән беләбез. Ул хәзер инде теләсә кайсы аудитория ха-га әйләндерде. Шул кадәр ямьсез, бит ул гаҗәп дәрәҗәдә саф, матур, көйле аваз. Ул безнеке түгел, кирип китә алмаган шушы рәвеш. Хәзер Европа алымы, менә безнең телебез шушы өч яклы тәэсир кысасында да үзенең аһәңлеген саклый. Шуның өчен мин татар телен көчле тел дип әйтер идем. Ул табигыйлыгы юкка чыкмыйча, үзенең табигыйлыгын саклый торган. Шунлыктан һәм менә шул ук бит инде әйтеп китсәк, төркләрне генә алыйк, алар яңа сүзләр уйлап табырга тырыша. Шул ук селфи сүзен, мәсәлән, өз чеким дип үзләренчә тәрҗемә иткәннәр. Менә бездә дә бит очкыч сүзен нигә без самолет турында кертеп җибәрә алмыйбыз? Ул бит бездән тора. Очкыч искиткеч матур сүз. Санакта кирип, әлбәттә кулланабыз без, ләкин артык кирип китмә, ләкин әйдәманнар кирип китте бит. Шуның өчен монда бит сүзне уйлап табу һәм аны пропагандалау принципта ул безнең эш. Ул төрле даирәдә, ул әйткәнемчә, вакытлы матбугат булмасын, шул ук электрон чаралар булмасын. Шулар аша пропаганда бара. Карагыз, безнең сәлам бар, привет бар. Яшьләр сөйләмендә һәм гомумән кеше сөйләмендә күбрәк кайсысы кулланыла? Привет. Бит үзебезнең шул 5 хәрефтән торган сәламыбыз аваздан торган. Бер яктан да ул приветтан аермый. Бит сәламне пропаганда, әйдәгез без бергәләп сәламгә күчик. Һәм безнең яшьләр арасында бар күчәләрдә. Һәм шул рәвешле кирип китәчәк. Ягъни, уйлап тапканбыз икән сүз. Әйдәгез без аны төрле чатларда, я булмаса вакытлы матбугатта, я булмаса аралашуда кертеп җибәрик. Һәм урнашачак, монда бер проблема юк. Чөнки яңа телдә мода дигән әйбер бар. Бигрәк тә яшьләр арасында мода бар. Телдә дә мода бар, дөньяда да мода бар.
киімде де бар. Шуның өчен яңа сүзләр уйлап табу, алар уйлап табыла. Ләкин теге мин инде бу сын вариантында китердем яшьләр сөйләменә бәйле. Мин телдә сүзләр уйлап табу юк дип әйтмим. Ул бара, ләкин менә кирип китү мәсьәләсе. Кирип китү өчен ул даими рәвештә кулланышта. Теге яисә бу күренеш телдә шул вакытта урнаша, әгәр ул пассив форматта калмаенча актив кулланышка кирип китсә, ул кирип китте. Безнең андый очракларыбыз сөйләм телендә дә, әдәби норма буларак та бар. Шун әйдәгез, рәхәтләнеп, без бу эшне башлап, пропагандалы ялабыз, кертеп җибәргә кирәк, яңа сүзләр. Һәм шул ук менә кайбер мәгълүмат чараларын алсак, әйтик, юлдаш газетасын. Алар бит, мәсәлән, клуб, телевизор дип нәрсә әйтеп яза. Бу алар дөрес эшлиме, ничек саныйсыз менә сезнең фикерегез? Инде аларга карата. Менә эксперт дип, менә бу дөрес түгел дип әйтә алмыйм мин. Нинди планда норматив буенча ул кабул ителмәгән. Норматив буенча. Әгәр дә телебездә яңа сүзләр уйлап табырга омтылу һәм үзебезнең алынмалар хисап турында сүбәре алынмалар урынына аларны кулланырга омтылу, бу бит нәкъ алдагы сорау белән бәйле. Менә кертеп җибәреп буламы, юкмы? Ләкин бар шундый сүзләр, алар инде урнашкан телебездә. Урнашып бит калганнар бар. Аларга миңа калса инде урнашып, бөтен кешегә дә аңлашыла торган сүзләргә артык диергә кирәк түгел. Әмма телебездә менә кирип ята торган бик күп сүзләр бар. Аларны татарчалаштыру өлкәсендә эш алып барырга мөмкин, ләкин монда да чаманы бирергә кирәк. Чөнки аның сүзнең бар мәгънәсе бар. Яңгырашы бар. Аның әдәби нормага туры килү, килмәү бар. Менә шундый әйбер күзәтелә. Яңа уйлап тапкан сүзләр күбрәк сөйләм теле берәмлекләренә якын торалар. Алар никадәр генә пропагандаласаң да бит сойлап алу дигән әйбер бар. Ул бездән тормый, ул табигый күренеш. Телдә дә сойлап алу процессы бар. Шунлыктан аларның күбесе кызганыч кирип китә алмый. Матурларын, әлбәттә, дөрес түгел дигән сүз белән мин килешмим. Телдә ниндидер хәрәкәт, яңа сүзләр нормаль вариантта алырга омтылыш ясарга әлбәттә кирәк. Барлыкка китерергә. Һәм менә әнидәне генә искә төшерик, алар яшь вакытта Казанга килеп авыл кызлары дип әйтик инде, урамда сөйләшергә татарча курка идек дип сөйлиләр иде. Һәм инде искә алып үтсәк, 90-нчы елларда да милли күтәрелеш заманнары булды. Милли университетлар ачылды, күпләп мәктәпләр. Һәм менә сезнең фикерегезчә, татар телендә ни өчен төрле елларда төрле караш булган? Бу нәрсәгә бәйле икән? Бу барыбызга да шулай ук билгеләй бер мондый караш, ул җәмгыятьтә булган процессларга бәйле. Бит татар, без беләбез, 70-нче, 80-нче елларда ул халыкаралыкка омтылу, рус теленең өстенлеге, асимметрия күренеше телдә әлбәттә бар иде. Бу шуның белән бәйле күренеш. Андый очрак булды. Телдән уялу процессы, кулланырга куркуда түгел, уялу. Менә без үзебезнең тикшерүләрне нигезендә бер-ике генә сүз әйтеп китәм. Без төрле буын вәкилләренең татар теленә мөнәсәбәтен һәм кулланышын тикшерәбез, татар телле кешеләрнең, татар милләтеннән булган кешеләрнең. Менә ни өчен рус сүзе куллану, ни өчен рус теленә күчәсез дигән сорауга бирәбез. Урта буын әйтә. Хәзердә әйтә, ул бик сәер дә күбәк инде бүгенге шартларда. Чөнки ул модалы, ул üstünlüklе, шуңа рус телендә сөйләшкәч, аның сәбәпләре күп, анда күбрәк аңлашыла, күбәк әйме, андый җаваплар да бар. Ләкин менә безне гаҗәпләндергән шул теге мода, алар хәтта яза престижлы дип анкеталарда җавап андыйлар бар. Яшь буын җавабы әйтә, гадәтләнгәнбез. Ягъни мода процессы инде үтеп бара. Әмма бу гадәткә әйләнгән. Менә куркыныч нәрсә гадәткә әйләнү. Нигә бу сүзнең сән татарчасы бар? Минең татарчасы белән менә гадәткә әйләнгән, шуның өчен русчага күчә. Һәм шундый әйтәләр, бу дөрес түгел. Күрәсезме, төрле буын вәкилләрендә
Телгә ул бит безнең аңыбызга сеңгән, ул билгеле бер чорда яшәүченең аңына сеңгән әйбер. Менә сез әйткән шушы чор кешеләрендә рус теленең өстенлекле булуын, аны белгәч син инде белемле булырга, зыялы булып күренү тенденциясе, ягъни ул безнеңгә сеңгән менә шушы күзаллау, ялгыш күзаллау, ул бүгенгә хәтта килә икән әле. Гәрчә яшьләрдә бу әйбер юк. Шуның өчен теленең кулланылышы, аның төрле чорда телгә булган мөнәсәбәт ул төрле факторларга бәйле. Шул исәптән психологик факторларда менә мин сезгә теге сәяси, иҗтимагый моментларны, ул билгеле моментлар, мин аларны кабатлап тормыйм. Без нишәтер психологик аспектны бик үзәккә алмыйбыз. Бу төр юнәлештә тикшерүләр дә бик аз. Менә безнең шундый талпынышларыбыз, тикшерү талпынышлар шушындый нәтиҗәләрендә күрсәтә икән. Һәм шулай ук менә татар телен укыту турында да үтәсе килә. Менә әниләребез еш кына совет заманында укытылган методика иң яхшысы булган дип искә ала. Менә сез ничек аның белән килешәсезме? Шул татар телен укытуга бәйле методикаларны әйтәбез дип аңлыйм бит инде. Менә монда без күз алырга тиеш. Һәр чорның үзенең үзенчәлеге бар. Менә мин әңгәмәнең башында да әйтергә тырыштым, безнең бүгенге чорда теленең кулланылышы үзенчәлекле дип әйттем. Сыйфат ягыннан үзгәрә, сан ягыннан үзгәрә, сыйфат ягыннан. Моның сәбәпләре күп дип әйттек без. Әмма бүген иң төп сәбәпләрнең берсе ул актив билингвизм. Яшьләрдә күп теллелек бара. Билингвизмны ике теллелек кенә түгел, өч теллелек. Актив, чөнки әгәр дә без яшьләр сынын карасак менә бүгенге көндә, алар өч телне кушып сөйли. Инглиз, татар, рус. Һәм ул менә ул модалы дип әйтә, бу модада дип әйтә. Кызык тоела, заманча тоела, бу чорда актив, менә глобальләшү шарты бар. Без глобальләшү шартларында яшәйбез. Ул безнең тел генә түгел, ул бөтен телдә дә шулай. Рус теле вәкилләрдә, белгечләрдә бу мәсьәләдә борчыла. Бездә борчылабыз башкалар. Кемнәдер бу процесс тиз бара, кемдәдер әкренрәк бара. Әмма ул бара, ул бөтен телдә бара. Ягъни бүген кеше берничә телне иркен белә. Нигездә ике телне безнең татарлар белә. Бу урта буын, яшь буын, хәтта өлкән буын турында сүз бара. Әйдәгез без 70-80 елларны карыйк. Авыл җирлеге, я булмаса татар төбәгендә актив билингвизм ул дәрәҗәдә түгел. Ягъни урта, яшь өлкән буын анда рус телен белмәскә дә мөмкин. Урта буын уртача белә, яшь буын бәлки беләдер. Менә бу шартлар төрле. Һәм шуңа бәйле телне укыту ул төрле шартларда бар. Элек безнең ул классик методика дибез, классик әлифбабыз, без телнең грамматикасына игътибар биргәнбез. Аның төзелешенә, аның ички байлыгына игътибар бирелгән. Ягъни тел төзелеше турында, теленең грамматикасы турында, лингвистик аспектка игътибар чынында ул бар. Бу инде бөтен җирдә языла. Галимнәр дә шушы аспектны зур булуын, күп булуын әйтәләр. Бүген безнең шартлар башка. Бүген тагы бер әйбер. Ул сез карагыз, вакытлы матур әдәбият әсәрләре менә. Ул чорда язылган матур әдәбият әсәрләренең теле ул бит искиткеч, бай. Татар теленең бөтен тирәнлеген, байлыгын биргән тел. Аны бит мин белмим, ул чорда иҗат ителгән Әмир Ханиники булмасын, Гомәр Бәшир, классикларда барсында теле гаҗәп дәрәҗәдә матур. Тирән тел. Тел матур була, ләкин ул тирән дигән әйбер бар. Бу тирәнлек, мәгънә тирәнлеге, сүз тирәнлеге турында сүз бар. Кызганыч, бүгенге язучылар, яшь язучылар булмасын, бүгенге матур әдәбият әсәрләре булмасын. Бу нинди тәнкыйди караш түгел, бу ничек бар шулай? Тел сай. Динамика өстенлек ала. Сүрәтләү кими, бәлки ул безнең яшәеш белән бәйле, чөнки бүгенге көндә шунда бездә динамика, хәрәкәттә яшәйбез, күбрәк хәрәкәткә игътибар итәбез. Һәм икенче бер, без бүген телебезне сай беләбез дип әйтәм.
Тагын шул сәбәпкә кайтып кала. Чөнки актив ике телне белүчеләр без бит сүз байлыгын тирәнгә төшеп белмәгән сүзне яисә аның мәгънәсен эзләп тормыйбыз, тиз генә күршегә керәбез дә алабыз. Ул анда бар чөнки. Нигә мин без һәрвакыт экономиягә омтылабыз, ул ялкаулыкның бер төридер. Ике теллек шартларында бу әйбер табигый. Күрше телгә кереп әйбер. Ни өчен катнаш сөйләм? Менә шушы. Катнаш сөйләм, ул менә монда эзләп торасы килми, мин күршегә кереп алам. Шулай сөйлим дә. Шунлыктан бүген методика мәсьәләсенә килгән, татар телен укыту методикасы турында күп сөйләделәр. Мин нидер тәнкыйди дә гаепләп тә әйтәсем килми. Һәр шәхеснең үзенең методикасы бар. Методика ул бер вакытта да мин әле теге яисә бу методиканы кайсы телне өйрәтү булмас, камил дигән ишеткәнем юк. Безнең методикаларга килгәндә кимчелекләр булгандыр. Ул безнең һәм барада ул әйткәнчә ул табигый. Чөнки ни өчен без бер заман бик зурдан күп бөтен методиканы тәнкыйтьләп алдык. Чөнки ул әнә шул лингвистик белемнәрне тирәнәйтү юнәлешендә элекеге традиция буенча килде. Бүген безнең шартларыбыз бар. Без бүген хәтта татар баласын без бүген сөйләшергә өйрәтергә тиеш. Абсурд яңгырый торган әйбер, ләкин авыл җирле чипчи татар җирлегендә дә бүген яшь булабыз, безнең русча сөйләшәбез. Бу билгеле нәрсә. Аның сәбәпләре мультфильм карый, русчасы, хәтта тирә-ягында бер урыс авылы булмаган, яисә урыс даирәсе булмаган балаларыбыз бүген яшь булып. Мин әйтәм, 7дән яшьрәкләр бигрәк тә, 7 яшьтән, 8 яшьтән яшьрәкләр. Әле хәтта 10ннан дип әйтик. Бик актив ике тел. Алар хәтта татар телен пассив куллана. Менә мондый шартларда татар баласы булмасын, рус телле укучы булмасын, безнең төп бурыч сөйләшергә, коммуникатив аспектта өйрәтү. Сөйләшергә өйрәтергә кирәк. Әгәр ул татар баласы икән, без үзебезнең телебезнең әнә бая әйткән аһәңлеген, тирәнлеген, семантика, мәгънә тирәнлеген. Кызганыч, бүген без бит шул кадәр күп сүзне тел саега дигән әйбер бар. Күп ул бит сон ягыннан гына саекмай. Ул менә иң куркынычы нәкъ шул сыйфат ягыннан. Без инде бүген әңгәмәне шушы ясылыкта алып барабыз, сыйфат ягыннан үзгәрешкә бәйле. Сыйфат ягыннан саегу ул сүзнең мәгънәсенең бөтен нюансларын белеп бетермә ул телебездә пассивлаша бар. Әйбер пассивлаша икән юкка чыга. Сүз, мәсәлән. Сүз мәгънә бар. Структура элемент булмас. Менә шунлыктан һәр шәхеснең әйткәнемчә кире кайтып үз методик үзенчәлеге, телне укытуда үзенең үзенчәлеге бар. Һәр шәхеснең методик таләбе бар. Бүген бездән таләп ителә сөйләшергә өйрәтү. Татар баласы икән, сөйләшергә өйрәтү, ләкин үз кысасында татар телен белмәүче икән, сөйләшергә өйрәтү, ләкин үз максатын истә тотып. Һәрбер юнәлешнең үзенең максаты бар. Әмма бүген телебезнең бөтен матурлыгын, байлыгын сакларга телибез һәм алдагы буыннарга дәвам итәргә телибез икән, без чиста структура, тел элементларын өйрәтү түгел, аларның сөйләмдә кулланылышын, мәгънә тирәнлеген, сүз байлыгын менә без нәрсәгә өйрәтергә тиеш дип саныйм, бу минем шәхси фикерем. Гөлшат Рәисовна, хәзер инде бераз эшчәнлегегез турында да каңлап үтәсем килә. Сез инде ничә еллар дәвамында татар теле белеме кафедрасын җитәклисез һәм инде әйтик 20-30 елдан соң менә ул нинди кулларга калыр, менә аның сезнең гомумән дәвамчыларыгыз бармы? Менә шул хакта да сөйләп китсәгез иде безгә. Фән, татар теле фәне ул бай тарихка ия дип әйтәбез. Аның гаҗәп дәрәҗәдә тирәнлеге бар. Аның традицияләре бар, аның байлыгы бар. Һәм әлеге традициялар алар үзлексез рәвештә менә бүгенгәчә буыннарга тапшырылып килгән. Һәм татар теленең киләчәге, теле белеменең киләчәге бармы дигән сорау әлбәттә бар. Чөнки бу өлкәдә эшләүче, бу өлкәдә укучы студентлар бар.
Аз булса да аспирантурага килүчеләр бар. Әлбәттә, бүген берничә бүген укыту, ул бакалавриат, магистратура, аспирантура. Бу күзлектән карасаң, аспирантурага элеккеге дәрәҗәдә элеккерәк килгән кебек, алай күп студентлар килми. Алар күп түгел бездә. Әмма алары бар. Һәм бүгенге көндә әгәр дә безнең дистәләгән магистрларыбыз шушы татар теленең төрле аспектлары буенча эшлиләр икән, әгәр дә безнең аспирантлар килеп татар теленең аерым фәнни юнәлешләре буенча эш алып баралар икән, мин уйлыйм инде алга таба бу юнәлеш һәм гомумән традициялар алар тапшырылыр һәм телебезне саклау юнәлешендә бу юнәлештә эшләүчеләре булыр һәм без фәнни традицияләребезне алдагы буыннарга дәвам итә алырбыз, тапшыра алырбыз дип уйлыйм, чөнки без үзебез, мәсәлән, Алпат галимнәребезнең тюркология мәктәбенең татар теле белемендә формалашкан мәктәпләрнең вәкилләре бүгенге көндә менә кафедрада булмасын, институтта эшләүче галимнәр булмасын, һәм ул традицияләрне безнең алга таба да дәвам итүчеләр булыр дип бик ышанабыз.